Яшүсмер чак ул хыялларга уңбайчы. Кечкенә чакта авылыбызның урамнарында уйнап йөргәндә, кышларын кәшәккә сугып, җәйләрен туп теккәндә, һәрвакыт синең күңелеңдә хыял була. Әнә шул хыялларны чын барлыкка әйләндерү өчен янәшәдә безне аңлаучы, акыллы, зирәк, өлкән кешеләр кирәк. Әти, әниеңме, абыең яки апаңмы? Ә мин бу яктан бик бәхетле. Мин Ислам Хуҗин Нәзрәдиев улы. Актаныш районы Яңа авылында тудым. Хәзерге вакытта 1нче сыйныф урта мәктәбенең 11нче сыйныфында белем алам. Гаиләдә 3 егет тәрбияләнәбез. Абыем Ронат Яршалы шәһәрендә эшли. Минем Айназ Яңа ТБУ белем бирү мәктәбенең 4нче сыйныфында белем ала. Әнием Гөлшат укытучы. Әтием Ислам Хуҗин Разив. Белгечлеге буенча тракторист, машинист. Армиядан кайткач, туган авылда эшли башлаган. Аннары эшмәкәрлеккә керешә, кибетләр ачып, сату нокталары булдыра. Әмма ана авыл хуҗалыгы хезмәте үзенә ныграк тарта. Терлекчелек буенча тәҗрибәсе булмаса да, бу тармак куркытмый аны. Гаилә фирмасы оештырып, 36 башка исәпләнгән торак төзи. Бүгенге көндә безнең Ислам Хуҗиннар дигән гаилә фирмабыз бар. Моннан 9 ел элек үзебезнең тормышны бүгенгечә күз алдына китерә алмас идек. Бүгенгесе көндә 60 гектар басу җире, 30 гектар көтүлек терлекләрнең продуктлылыгына ирешү өчен хезмәт итә. Бер кайчанда ниндидер яңа эшкә алынырга, яңа юнәлеш буенча эшчәнлек башларга соң түгел. Без атанышыбызның киләчәге, районыбызның җитәкчесе Ингел Навапович яшьләрнең сәләтләрен үстерү өчен барлык мөмкинлекләрне тудыра. Бик зур рәхмәт сезгә, Ингел Навапович. Җитәкчеләребезгә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Атаныш яшьләре яңаша уйлый, яңаша эшли, бизнес белән кызыксына. Үз мәшгульлек программасында теркәлүчеләр арасында иң яше мин булып торам. Иртәнге якта укучы, ә кичке якта товар җитештерүче эшмәкәр. Законлы эшләрнең уңаягы. Мин үземнең сувенир эшләремне кибетләргә законлы рәвештә куя алам. Индивидуаль эшмәкәрләргә караганда үз мәшгульләрнең салым күләме азрак. 3 ел элек лазер ярдәмендә фанерага рәсем төшерү белән кызыксындым. Беренче эшем булып кичкенә станок эшләдем. Теләгән максатыма ирешкәч, күңелем күтәрелеп китте. Аннары зур станок эшләргә булдым. Бу станокны эшләүдә әтием булышты. Миңа киңәшләр биреп, эретеп ябыштыру эшләрендә ярдәм итте. Лазер станогын ясаганда кирәкле детальләрне интернеттан заказ белән кайтартып, барлык электроника системасын килү белән үзем шөгыльләндем. Ишек алдындагы сарайда эш урынында булдырып, үзем ясаган станокны компьютерга таштырып, рәсемнәрнең үрнәгән компьютер графикасына ясыйм. Аннары шуларны агач телефон кышлыкларына, агач ручкаларга, беләзекләргә, кәшүлекләргә һәм флешкаларга лазер белән яндырып эшлим. Хәзерге вакытта дустым Аксак Булат белән бергә эш алып барабыз. Әлеге эшләр белән генә шикләнеп калмыйбыз. Җитештергән товарны сату хәстәлегендә күрәбез. Бу эш яшьләргә җиңел бирелә, чөнки социаль челтәрләр, интернет кибетләр, сату алучылар белән элемтәләр урнаштырырга уңайлы. Үзем дә үз группамны булдырдым. Дуслар, клиентлар артканнан арта, заказларны гадәттә ВКонтакте, Instagram, социаль группалар аша кабул итәбез. Якында яшәүчеләр үзләре килеп ала. Без дә илтеп бирәбез, ә ерактагыларга почта аша җибәрәбез. Бәйрәм алдыннан заказлар күбрәк була. Базар шартларында да өйрәнәсең. Былтыр Акбой Сабан туенда үзем җитештергән продукциям белән сату иттем. 14-15 февральдә үткән авыл яшьләре форумына да 60 футболка җитештердек. Үз мәшгульлек программасы теркәлү өчен дә икеләнеп тормадым. Кеше белән аралашуны да телефон аша гына башкарабыз. Санарга килгәндә бәйрәмнәр алдыннан 30-20 заказ эшләргә тырышабыз, әмма алар күп булмаска да мөмкин. Безнең эшләребезнең бәясе уртача 500 сумга килеп туктала. Хәзерге көндә иң зур заказыбыз булып, яшьләр форумына 60 футболка җитештерү булып тора. Станогымның үз бәясе 12 меңгә төште. Миңа калса лазер станокларында бу бик яхшы бәя. Һәр бизнесның киләчәге булырга тиеш. Ләкин бизнес үсәр алдыннан аның ниндидер тәҗрибәсе була. Югары күтәрүләр, аска төшүләр, урында торулар. Тәҗрибәсе булмаган оешманың киләчәге юк дип уйлыйм. Безнең дә хәзер авыр вакытлар, югары күтәрүләр һәм бик озак төшүләр булды. Әлеге көндә бер урында торуны кичерәбез. Заказлар күп булу сәбәпле тапкыр кайтарта алмабыз башлый. Ләкин без өметне югалтмыйбыз. Җәйгә таба берәр кечкенә офис алып, минекеннән дә ыстырак лазер станогын алуны яшьләргә
ish o'rinlari bo'ldirishga degan fikrda tutamiz. Nega shulay oshirasiz deb so'rarga mumkinsiz. Aytganimcha 11-sinfda o'qiyman. Alda zo'r qo'shnilar yuqori o'quv yurtuna o'qishga ketdilar. Аңа кадәр эшләрләрендә эшләп бетерәсе иде. Әлеге уңышларында әтиянемнең дә өлеше бик зур. Мин аларны бик яратам һәм хөрмәт итәм. Әтием мине эшкә тормышка өйрәтә, әнинең файдалы киңәшләре белән һәрвакыт булышып тора. Миңа эшләү мөмкинлекләренә юл ачучы, кирәкле белем һәм бизнес яктан киңәшләр бирүче булып Шәһрәдиев Булат абый санала. Сезгә барыгызга да бик зур рәхмәт. Горурлыгым минем чиксез зур. Үрнәк гаиләдә яшәү бөтен кешегә дә эләкми ул. Тарихта үзенең эзен калдырган, илне саклауда, төзекләндерүдә үзенең кисәбен булдырып, никадәр кешене эш белән тәэмин итеп, үзләреннән зур өлеш керткән буыныма чиксез рәхмәтлемен. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Менә бу кәсебем буенча нинди хыялым бар? Бу кәсебемне үстерү буенча. Алла берсе яңа станоклар алып, тагын да эш урыннары арттырып, яшьләр белән эшләп. Нинди станок ул мәсәлән? Без лазерный станокта һәм фрезерный станокта эшләбез. Һәм күпме тора инде ул? Лазерный станок СО2 дип атала инде лазерный СО2 станок. Алар 100 меңгә чыгып, фрезерлар тоже шул 150 меңгә чыгып. Давай без станок бүләк итәбез. Rahmat Bekzor, Rina Singa, mana sizga Bekzor rahmat.